Assalamu алейкум, мөхтәрәм милләттәшләр. Сез Яңа гасыр каналында авыл андагы яшәеш һәм аграр тармакта барган үзгәрешләрне яктыртучы туган җир тапшыруын карыйсыз. Кабат сезнең белән күрешүгә шиксез шатбыз. Бүгенге чыгарлышта яшелчә үстерү чыгымнары арткан. Алар сату бәясенә тәэсир итерме? Нарманка хуҗалыгыннан безнең репортаж. Yol паркы, ясалма сулыклар, сувар кирмәне. Татарстанда тагын бер тарихны күз алларга ярдәм иткән туристик үзәк Әлки районы Сиктермә авылында төзелә. Югары Әл-Мирза мәктәбе кулибиннары, укучылар ясаган 1923 елгы тракторны без дә күреп кайттык. Бүгенге тапшыруның төп темалары әнә шулар. Республикада кыр эшләренең төп өлеше тәмамланды. Бөртеклеләрдән 3 миллион 500 мең тонна уңыш җыеп алынган. Узган җәй кызу һәм коры булды. Аны кайберәүләр 2010 ел белән дә чагыштырырга тырышты. Әмма бу чагыштыру бигүк дөреслеккә туры килми. Ул вакытта бар җирне табадагы кебек кидергәнен хәтерлисездер. Шуңа бу җәйне 2021дәгесенә охшаш дияргә кирәктер. Инде басулардагы бәрәңге дә алынып беткән. Шөкер, икенче икмәктә халык ихтыяҗын канәгатьләндерерлек җыелган. Бүген башка төр яшелчәләр алуда тәмамлану алдында. Исәпләүләр буенча 250 мең тонна яшелчә җыелыр дип көтәбез, диде аграр министр Марат Җаббаров журналистларга. Тик менә яшелчә белән үз-үзебезне тулысынча тәэмин итә алмыйбыз әле. Кирәкле өлешнең 15-20%-ын читтән алырга мәҗбүрбез. Яшелчә игү нигездә сугарулы мәйданнарда башкарылса, уңыш югары була. Татарстанда андый мәйданнар 35 мең гектар. Быел 1,5 гектарга сугару турбалары сузылса, киләсе елга су сибү мәйданнары тагын 3 мең гектарга артырга тиеш. Яшелчәчелектә бер гасырлык тәҗрибәсе булган Нарманка хуҗалыгы узган елдан яңа бизнес планны тормышка ашыра башлады. Ул күпмегә үтәлгән. Яшелчә уңышы ничек? Киләсе видеоязма әнә шул хакта. Гөлчәчәк апаның утырып торырга да вакыты юк бүген. Сеткаларны төяп ала, тәртипләп урнаштыра һәм машинага салып җибәрә. Аның яшелчәчелектәге эш тәҗрибәсе 40 ел. Шушы дәвердә төрлесен күрергә туры килгән. Азабы ул вакытта яртысы бөтенләй бер кул белән дигән шикелле, әле мин эшли башлаганда погрузчиклар да югый базарларда, аннары гына кайта башлады погрузчиклар, бөтенләй кул белән эшләнеләдер. Тияүләр дә кул белән, алулар да дигән шикелле кул белән, аннары сортировкалар да кул белән инде. Авыр хәзер инде техника Аллага шөкер. Ул вакытта шәһәр заводларыннан эшчеләрне мәҗбүри җибәрә торган булганнар яшелчә җыярга. Хәзер үзегез беләсез, заманалар үзгәрде. Шуңа да кул хезмәтен механикалаштырмыйча юк. Енді хәзер 15 кеше урынына 5 кеше дә эшләргә мул кеше саны, техника, яртын техника инде. Техника эшләргә җиңелрәк инде. Барбер. Алык кешегә дә җиңел, эше дә җиңелрәк шикелле инде. Бик арытмый да дигән шикелле, заготовка вакытында гына авыррак инде. Ялсыз эшләгәч. Хезмәткә түләүдән зарланмыйбыз, ди Гөлчәчәк ханым. Бәлки шуңадыр да ияләнгән эшеннән аерыласы килми аның. Көндә Казаннан килеп йөри. Җәйге чорда да эшсез тилмерергә туры килми, ди. Монда эш бетсә, аннары әйберләрне ремонтларга кирәк, техникаларны, әйберләре батыра өчен аларны карап куйра, контейнерларны карап куйра кирәк. Икенче икмәк сеткаларга тутырылып, Гөлчәчәк ханым кулына эләккәнче шактый юл үтә әле. Аны кырдан кайтуга аралый башлыйлар. Менә бу яңа яшелчә саклау бинасының беренче өлеше быел төзелгән. Бирегә 4000 тонна ярым бәрәңге сыя. Склад бүленгән безнең 4 өлешкә, һәр бер өлеш аерым система вентиляция өрелде. Останып дөрә торган вентиляция монда, напольный дип әйтгәндә. Автоматика бөтенесе. Автоматика үзе контрольдә тота. Бу линия безнең кайты Клинмаш заводы, үзебезнеке инде. Линия беренче тапкыр эшләп китте быел. Сеткаларга тутырылган бәрәңге берничә мәртәбә аралана әле. Эресе вагы уртачасы дигәндәй, шулай да кеше контроленнән тулаем баш тарту юк. Автоматтан соң менә бу апаларда тагын бер кат әнә күзеннән үткәрә. Вак бәрәңгене исә очсыз гына бәядән күрше төбәктәге крахмал заводына тапшыралар. Ә булай аралау линиясе универсаль санала. Шөгендер бәрәңге линиясе белән тоже эшләп була, эшләп карадык быел. Кишерне тоже эшләргә булыр дип уйлыйм. Кәбестән дә безнең ансы кулга сетка белән тутырга инде. Бүген Нарманка хуҗалыгында кәбестә алуда тәмамланган. Хәзер кырдан кайтканын кышкы саклауга урнаштыру бара. Менә бу складларның һәр кайсы 800 тонна кәбестә сыйдырышлы. Яңасы төзелде дип буларын буш тотып булмый бит. Саклауга куйганчы кәбестәнең имгәнгән яфракларын салдыралар. Әрәм итмибез, фермадагы сыерларга витамин буларак ашатабыз диделәр. Менә бу складта әле күптән түгел генә заманча итеп төзелгән иде.
Хәзерге вакытта андагы шикелле линия монда да бар. Без әле параллельно монда кишер сайлыйбыз, чыгындыр сайлыйбыз, кәбестәши. Монда эш бездә күбрәк әле, теге складка караганда. Яңасына караганда, яңа складта әле дальнейшем төзәчәкләр ул артачак әле. Кәбестә кул хезмәтен ярата. Иң мөһиме аны атып бәреп йөртергә ярамый. Юкса начар сакланачак диләр. Быел яшелчәләр уңган. 2500 тонна кәбестә, 2100 тонна кызыл чыгындыр һәм 750 тонна кишер җыеп алганнар. Чыгындырны утыртканы икенче орлык инде, импортный дип. Чыгындыр матур булды. Кишерне дә импортный утыртканы инде орлыкны. Хәзер импортный орлык көтмәскә диләр. Ну, аңа карак үзебезнекне дә утыртып карадык. Теге сыйфаты үзебезнеке дә импортный да теге бер-берсенә лиши юк. Нормальный. Икесе әйбәт булды. Бәрәңге дә хәзер икенче елга сатып аласык, безнең үзебезнең орлык җитә. Кишерне инде менә сыйфатына карап, әле бит теге алып кына түгел, ничек саклана, анысына да карап, шуннан орлык алып торамыз инде. Ие. Кайсы әйбәтрәк була? Нарманка хуҗалыгы яшелчә үстерү мәйданнарында ел сайын арттыра бара. Яңа яшелчә саклау биналары шуның өчен төзелә дә инде. Киләчәктә аларның саны 11-гә җитәчәк. Биредә һәр төр яшелчәне юып, капларга тутырып, сәүдә нукталарына тәкъдим итәргә исәпләре. Как бы складских помещений здесь будет на 44 тысячи тонн хранения овощей. Яңа саклау биналарында 44 мең тонна яшелчә саклап булачак. Аның 29 мең тоннасы бәрәңге, калганнары башка яшелчәләр өчен. Алар кондиционерлар һәм вентиляторлар белән җиһазландырылган. Әлегә сату белән бернинди кыенлык юк ди җитәкчеләре. Казанның 8 нуктасында шимбә саен шәһәр халкын яшелчә белән тәэмин итәләр. Тендерларда катнашып, мәктәпләргә, сырхауханәләргә дә Нарманкада үскән яшелчә озатыла. Как бы спасет вновь. Яңа төзелә торган М12 юлы бездән нибары 5 километр ераклыкта гына. Аның аша продукциябезне Мәскәүгә кадәр алып барып сата алырбыз дип өметләнәбез. Быел яшелчә үстерүнең дә чыгымнары күбәйгән. Бу исә яшелчәнең үз кыйммәтен дә арттыра, сату бәясенә дә тәэсир итә. Әмма бәяне күтәрмәскә тырышалар. Мәсәлән, бәрәңгене сентябрьдә килограммын 18 сумнан сата башласалар, хәзер 16 сумга төшергәннәр. Яшелчәнең үз кыйммәтен киметүдә уңыш күләменең роле зур ди җитәкчеләре. В общем, по хозяйству, скажу, по овощным полям. Яшелчә үстерүдә 25 миллион сумлык пестицид, гербицидлар кулланабыз. Ашламага килгәндә, быел беренче тапкыр аммиак селитрасы урынына сусыз аммиак кулланып карадык. Нәтиҗәсе яхшы булды. Киләсе елга да бу ашламаны кертергә уйлыйбыз. Республикада яшелчәгә ихтыяҗ бар дидек. Димәк, киләчәктә аның мәйданнарын арттыруда, мондый яшелчә саклау биналары төзүдә үзен һичшиксез аклаячак. Нәрсәнедер үстерү һәм нидер эшкәртү белән бергә аларны үзендә үк эшкәртүне җайга салган хуҗалыклар күп түгел. Әмма бар. Шуларның берсе 4 районда 52 мең гектар җир эшкәртеп, 11 мең баштан артык мөгезле эретерлек асраучы Хузангай хуҗалыгы. Аларның төрле юарма яруы, май сугу цехлары, сыер майы, сыр ясау заводын эшләтүләре хакында күрсәткәнебез дә, сөйләгәнебез дә булды. Быел куертылган сөт ясауны да җайга салганнар. Тик сүзебез әлегә ул хакта түгел. Аларның инвесторлары Иван Казанков тумышы белән Әлки районы Сиктермә авылыннан. Чуаш авылында милли бәйрәмнәре уяфны үткәрер алдыннан шактый төзелеш алып барылган. Ясалма сулыклар, ял паркы, кунакханә, зоопарк саны китсәң хайранга җыела. Бүген Сувар Кремле төзелеше алып барыла. Анысын төзүнең төп максаты тарихыбызны барлау. Ислам дине кабул ителгәнче яшәгән халыкның көн күреше, аннан соңгы чордагы үсеш 9 гектар мәйданда буларның барысы да чагылыш табачак. Тапшыруның иҗат төркеме бу атнада авыл туризмының ничек оештырылуын күзәтеп кайтты. Элек без аюларны киноларда, зоопаркларда гына күрә идек. Хәзер аларны Сиктермә авылына килеп тә карарга мөмкин. Аюлар әле яңа гына кайтып төшкән, безнең табигатькә яраклашу чорын үтәләр. Аюлар кайтты, 6 ай ягыннан кайткан аюлар монда. Бүгенгесекендә проблемабыз булганы юк аюлар белән. Килгән халык бик күңелле, довольны булып, күңелләре күтәрелеп, действительно аюны һәр кеше бүгенгесекендә табигатьтә күрә алмый. Ә монда аларны күрергә бөтен төрле возможность бар. Буларны шул карау өчен тотасың дияләрне атланып йөреп булмыймы буларга? Бүгенге пагода сәбәплегә атланып бергә теләгән кешеләргә атланырга дияләрбез бар монда. Теләгән кеше килә атлана ала. Биредәге зоопаркта аюлардан тыш Россиянең төрле төбәкләрендә яшәүче хайваннарын күрергә була. Менә бу тау кәҗәләрен Дагыстаннан алып кайтканнар. Алар өчен урынны да шул төбәкнекенә ошатып ясаганнар. Алга атласак, Ямал Ненец якларыннан килгән буланнар каршыла. Оксана Аверина алар белән дуслашып та беткән инде. Көндә Мари урманнарыннан җыелган мук белән сыйлый үзләрен. Основная еда это у них мох.
Вот мха мы им даем не жалея, они хорошо его едят. Так мы добавляем как отруби, мел, мясо-костную муку добавляем, витамины там небольшие, соль, ну, чтобы все условия создавать. Воду пьют. Вот. Хлебушек даем. Они у меня очень стали ручные. Не страшно? Нет, они у меня ручные, говоришь же, не боюсь. Я никого не боюсь здесь. Они у меня все как... Я с ними на «ты» разговариваю. Оксана айтуынча, қыш күні бұланларны жегіп та қарағандар. Тек міне мүгізлері генә хәтер күренә. Алар аны ел сайын парлашу чорында алыштыра икән. Башта мүгізләре йонлы болса, аннан соң йоннары кыйылып ялтырап кала ди. Зоопаркта хайваннардан тыш җәнлекләрдә агачтан ясалган әкият геройлары да җитәрлек. Алтын балык тотып та ярык тагарак алдында калган карт белән карчыкны хәтерлисездер әле. Мондагы дөяләрне дә кулга иялештиреп өлгергәннәр инде. Диелерden kala bari yaklarımız, kuyanlarımız, türlü urman hayvanlar var, bulanlar, marallar var, ayular, akkuşlar var. Зоопарк янәшәсендә сувар Кремле төзелеп килә. Бу тарихны чагылдырган төрле халыкларның үткәнен берләштерүче корылма булачак. Тарихка күз салсак, сувар ныгытмасының мәйданы 96 гектарны биләгән, ә монысының мәйданы 9 гектардан артыграк. Тут все заложено, объединяющие факторы. Монда Казан татарлары, Крешин татарлары, Шуашларның борынгы ата-бабалары ислам дине кергәнче фин-угор җирләренә килгәннәр. Шул чорны күрсәтмәкче булабыз. 10нчы гасырда ислам кергән. Ныгытма шул чорда барлыкка килгәндә инде. Аны да күрсәтәсебез килә. Сувар Кремле эчендә хан йорты урын алачак. Аның янына мәктәп, ташлар алфавиты урнаштырыла. Шулай ук фин-угор, төрки, монгол, славян һәм төрки халыкларының тормыш рәвешен чагылдырган ишегаллары төзеләчәк ди Владимир Алмантай. Янәшәдәге менә бу алачыклар да тарихны күзаллап салынган. Это полуземлянка 13-14 веков, так как государство Волга-Булгар разгромили, люди вынуждены были жить в полуземлянках. Поэтому решили вот такой прототип полуземлянки с того периода сделать. А там дальше курные избы, это 19 века. В царской России один период налог наложили на трубы, поэтому люди вынуждены были без труб создавать курные избы. Хотя до этого и дымоход Волжской Булгарии было, перед Золотой Орды было, все было. Үшінші йорт хәлле крестьянныкы. Бу йортның морҗасы бар. Димәк, алар салым төли алган дигән сүз. Кремльгә керү юлында су тегермәне куйганнар. Гомумән, Сиктермә авылы сулыкларга бай. Әмма бу сулыкларның өчесе дә ясалма буалар. Аларны төзү өчен инвестор Иван Казанковның күпме көч куйганын чамалавы кыен түгел. Ул үзе Россиянең Коммунистлар партиясе вәкиле. Шуңа күрә авылга кергәндә дә, чыгу юлында да, биналарның түбәләрендә дә СССРның урак чүкечле кызыл әләмнәре җилферди. Чуаш халкының милли бәйрәме уяв. Быел аны зурлап шушында үткәргәннәр. Бәйрәм алдыннан тиз арада ресторанында, кунакханәсендә төзеп өлгерткәннәр. Каршыдагы ял паркында тарихны данлап эшләнгән. Сулыкларның һәр кайсына балык җибәрелгән. Бу якшәмбедә бирегә балыкчылар җыелыр дип көтәләр. Ни өчен дигәндә, ерткыч балыклар тоту ярышы үткәрергә җыеналар. Комплексның тагын бер мөһим тармагы ат утары. Монда Орлов токымлы нәселле атлар асрала. Ни өчен нәкъ менә Орлов токымы? Граф Орлов 300 еллык иң беренче анга күп расайын тәрәк кирәккәндә, Орлов рисак каян килеп чыккан. Именно ике төрле араб аты белән бездәге атларны скрич иткәннән соң Орлов килеп чыга. И алар бик чыдамнар озын расстояниеларга. 100 башы рисагыбыз бар бүгенге секендә, ипподромда чаба 5 рисагыбыз, 25 баш тагын бу көннәрдә җибәрәбез Казан ипподромына 25 баш испытаниягә. Атларыбыз җитә, зарплаталарыбыз яхшы. Атта эшли ала, акча өчен түгел, ат яраткан кешенә. Ат янда тусагына ат чыблала. Орлов токымлы җойдаклары төрле ярышларда даими катнашып торалар. Моның өчен аларны әзерләү өчен шартлары тудырылган. Көндә бер җигеп чаптырып кайтмасаң, ярсый башлыйлар икән. Дөрес, атка атланып йөрергә яратучылар да бу урынны үз итә. Ат адәм баласын тәрбияли дә, дәвалый да. Анысын ипотерапия диләр. Лошадь – это большой энергетический аккумулятор. То есть, общаясь с лошадью, человек заряжается вот этой вот мощью, вот этой вот энергией, вот этим посылом. Я использую как раз вот эту энергию для того, чтобы
людей и детей лечить. Плохое настроение, депрессия, бывает выгорание. Я лечу посредством лошади. Я прихожу в конюшню, обнимаю своих лошадей, с ними разговариваю, и они дают мне огромный посыл, энергию, и я как бы сразу духом поднимаюсь и лечу дальше. Хузангай хуҗалыгының эшчәнлеге турында элегрәк сезгә сөйләгәнебез булды. Биредә үзләре үстергән бөртекне дә, җитештерген сөтләрен дә үзләре эшкәртү максат итеп куелган. Бу кадәр эш башкару өчен хуҗалыкның табышка эшләве кирәк. На сегодняшний день мы уже продаем больше 34 рублей. Бүгенге көндә без сөтне 34 сумнан артык сатабыз. Үзебез эшкәртеп бетерә алмаган 20 тонна чамасы сөтне монда килеп алып китәләр. Әлки районында гына 80 тонна сөт савабыз. Аннан сыр, куертылган сөт, кирәк булганда йогурт, кефир кебек продукция ясыйбыз. Бу тиз акча китерә торган продуктлар, тиз сатыла. Сыр, куертылган сөт узак торырга мөмкин. Бүген хуҗалыкта уртача хезмәт хакы 53 мең сум. Шушы арада тагын артачак дип көтәләр. Айга 3 мәртәбә бирәләр хезмәт хакын. Моның өчен барысы да инвесторлары Иван Казанковка рәхмәтле. Нас, конечно же, вытаскивает мясокомбинат. Безне ит комбинаты коткара. Сөт рентабельле булса да, табышы итнеке кадәр түгел. Звениговода 220 мең баш дуңгыз асрала бит. Ашлыкны шунда җибәреп барабыз. Сугым цехында көн сайын 1000 баш дуңгыз суелып тора. Ит комбинатында 150 литр продукция җитештерелә. Колбасалар, ярым фабрикатлар, алар 890 кибеттә сатыла. Быел сөт эшкәртүдә янә бер юнәлешне эшләтеп җибәргәннәр. Куертылган сөт ясый башлаганнар. Эшчеләр өчен барлык шартларны тудырырга тырышабыз ди Евгений Чугунов. Хуҗалыкта 980 кеше эшли. Барлыгы 50гә якын йорт салганнар хезмәткәрләр өчен. Гомумән, Әлки районының Сиктермә авылын кечкенә генә коммунизм утравы дип атарга мөмкин. Әле ниятләгән төзелешләре байтак. Ул уйларында чынга ашырга язсын. Әлки районының иң читенә урнашкан югары Әлмирза авылын моңарчы ишетеп кенә белә идек. Белмәстә идек, Казан дәүләт аграр университетына килеп, мәктәп укучылары үзләре уйлап чыгарып ясаган җайланмаларын тәкъдир итмәсәләр. Шундый кулибиннар тәрбияләгән мәктәп зурда түгел үзе. Бер катлы гына бина, анда нибары 21 укучы белем ала. Укучыларның нидер уйлап табуына укытучылары Марс Лотфуллин сәбәпче. Хезмәт фәненнән белем бирүче Марс әфәнде ясаган тракторларының исәбендә оныткан инде. Аларга патент алып, барысында җыеп барасы булган да бит. Әмма саклар урын, мөмкинлекләр булмау, кайбер башкарыласы эшләрне шикли шул. Хәзер анысына уфтанып утыруның хаҗәте дә юк. Уй хыяллары җитәрлек. Узган ел 1923 елда чыккан тракторның сызымын табып, шуны җыйганнар. Бүген аны авыл хуҗалыгы эшләренә яраклы итү өчен башваталар. Әлки районына баргач, бериштан яшь кулибиннарның хәлен белеп чыгарга булдык. Бу безнең генератор ГАЗ-52ныкы, бу вертолетныкы, бу танкныкы. Бездә танк генераторлары да бар. Югары Әлмирза авылы мәктәбе зур түгел, анда 21 укучы белем ала. Әмма кичкенә булса да төшкенә диләр бит. Бүген даннары Россия буйлап таралган. Марс Лотфуллин алып барган хезмәт дәресләрендә башланып киткән техникага мәхәббәт укучыларны башлангыч сыйныфтан угызата килә. Алар эшкә өйрәнүдән тыш аналитик фикер йөртергә дә күнегә. Егетләр мондагы эш коралларын, техниканы күреп кенә түгел, эшләп тә, йөртеп тә карый. Бусы плазморез, ул болгарка будущего. Менә монда масса санын тимергә тоташтырыла да, һава бирелә дә, ул кисә. Кисеп карап буламы? Әйе, кискәнем бар, мин 5нче класста кисергә өйрәнгән идем. Тракторны ясаганда калуминсны, аның дискын беренче менә иң беренче вариантына дискының кисеп караганда бик туры кисмәдем инде, но килеп чыкты нәрсәдер. Марс Лотфуллинның укучылары белән ясаган җайланмалары, техникалары байтак. Аларның барысы да карап торыр өчен генә түгел, тормышта файда китерә торган әйберләр. Яки физиканы өйрәнү әсбаплары. Шуларның берсе иске сәпиттән эшләнгән велотренажер һәм аңа беркетелгән генератор. Электр энергиясе барлыкка килүне өйрәнү өчен менә дигән җайланма. Ә менә монысы гади генә эшләнгән аэрочана. Укучылар аның белән кыш көне урманны айкап кайтырга да өлгергән инде. Кышкы дәҗри һәм җәйге варианты да бар безнең. Кышкыга ул безнең монда тас куела да һәм артта башка тегермәче куела. Һәм аның моторы тора әле, ул без вакытлыча аны тракторга куеп тордык. Һәм җәйге вариантында безнең монда алга бер көпчәк куела һәм артта тегермәчләр алмаша. Бу мәктәптә Марс абый укыткан технология дәресләренә кызлар да бик теләп йөри. Хәтта үзләре дә техник җайланмалар ясыйлар икән. Мәсәлән, менә монысы җил ярдәмендә электр энергиясе бирә торган станция. Иштерле двигатель куеп карадык, монарга опытным путем самый иң әз җилдә дә яхшы әйләнерлек иттереп расчет ясап,
үзе белән борылган вакытта Windows борылгандана привод напряжение жоғалмасын өчен щеткаларын да бергә кызлар белән эшләдек. Аннан соң инде шул 50 лучший хит Татарстанга керде, шул номинациядә 10-ка керде, финалга үтте һәм үзләре чакырып алдылар, Ярославльга конкурска барып, проектларны защищайттылар. 2 ел элек Марсабый илебездә эшләнгән беренче тракторны ясап карарга була. Бу хыялын укучылары да күтәреп алган. Алар бу тракторны Советлар Союзының трактор төзелешенә 100 ел тулуга багышларга булганнар. Нәкъ менә 1923 елны СССРда беренче универсал исемле трактор җитештерелгән. Шуның сызымнарын табып алып, Әлмирза конструкторлары эшкә тотынган. Башлангыч класс малайлары абый ишкепчәкне ясап карыйган дип кызыктылар. Мин Мамадышта паркта күргән идем, прокат өчен ясалган кичкенәне. Шуннан соң әйдәгез алайса тотынык инде диде. Шул варианттан иске чертежларын карап, шундагылар белән берләштереп инде шушы вариантны сайлап алдык. Трактор кадәр трактор ясап каралы син 5-6 класста. Бу сиңа уклау белән ит тактасы ясау гына түгел инде. Мондый тәҗрибә шәһәр укучыларына да тәтеми әле. Без беренче төннәр белән дә җыкламыш, моны ясаган, беренче бүрәнәләргә куеп таштырып рамын ясап караган идек. Аннары анда эшләп булмагач, монда мәктәпкә алып килдек. Иске мәктәп эчендә ясыйдык, аннары ясап бетергәч, виш карагач, сүтеп яңадан алып чыктык та җидек. Иске тракторны безнең заманга да яраклы булсын дип җыярга тырышканнар. Ул музей экспонаты гына булып калмаячак. Аның белән җирдә эшкәртеп, асфальт юлдан да йөреп булачак диләр. Бәрәңге арасына, пожалуйста, междурядкага бара. Нависка ясап бетмәгән әле. Потому что метр кырыганың киләсе и урта тәгәрмәш, урта бразнадан булса, ике бразна арасыннан бәрәңге көмәргә бара дип сорыйбыз. Әле бәрәңге алгаштан теге капалкадан калганнарны ана тегендердә балалар үзләре рөлдә җирделәр, кызлар да ширатлашып җирделәр. Бәрәңгене себереп, яңадан бәрәңгесен чүпләп алдылар. Бу тракторны җыюда катнашкан малайларның һәр кайсы аны йөртә дә белә. Тизлеге югары булмагач, әллә ни куркыныч түгел. Әмма егетләр куркынычсызлык кагыйдәләре белән таныш инде. Остазның да күңеле тыныч. Аякны газдан алу белән трактор туктап кала. Рушик асысыз бар, рушик турмыз таул урында җиргә туры килә. Тур урында мондый тәгәрмәч трактор үзе токтой. Тагын бер куркынычсызлык инде безнең җанга ава дип куркытагына, ул җанга алмый, әзрәк юзым терәлә. Безнең анда чаңгысы бар, куя торган, хәзер куелмаган гына һәм противовес алга 24 килограммлы противовес груз бар безнең Т-25 тракторына кашуны куябыз да. И как раз тигезләшә беренчегә алмый. Иске макетларга нигезләнеп, яңача корылган трактор техно-арт стилендә эшләнде ди Марсабый. Коробка ГАЗ-52-ныкы, передачаны отношение 2-ступенчатый передача белән үзгәртелде. Балалар кайбер шештернәләрен үзләре табыштылар инде. Ну, шылбырлар неләр кыйммәткәрәк чыга шул инде. Менә шушы двигательне карасак кына да 22 меңгә чыкты двигатель. Шылбырлар неләр белән 40 меңнән артып китте. Карап торырга бер нәрсәсе булмаса да. Бер трактор ясарга тотынгач, туктый алмыйлар югары Әлмирза мәктәбе укучылары. Тагын бер агрегат үз чиратын көтеп тора. Менә хәзер алга моста күпчәкләр, руль, коробка передачасы бар, һәм мотор и крыша ясарга уйлыйбыз. Менә шундый кичкенә генә мәктәптә укучылары белән бергә районның данын яклап яши. Үсеп җиткәч, нинди генә һөнәр сайласалар да, бу балалар югалып калмас. Һич шиксез үз юлларын табарлар дигән өмет зур. Үскәч әле күп вариантлар бар кем булырга. То беренче, то икенчесе, әле бик нитеп бетмәде. Үзгәреп торабыз. Әйе, мнениелар төрле. Туган җир тапшыруының бүгенге чыгарылышы тәмам. Аның чираттагысын киләсе җомга 18 сәгатьтә карарга онытмагыз. Безгә сорауларыгыз булса, аларны юллау өчен WhatsApp номерын экраннарда күрәсез. Аралашып яшик, исәнлектә күрешергә язсын.